Түбән Камада яңа автобуслар барлыкка килде. Пассажирлар йөртү өчен транспортны Альбатрос компаниясе сатып алган. Әлегә алар шәһәр маршрутының берсендә генә йөри. Шәһәр халкы өчен күңелле яңалык, әлбәттә, тик кешеләр фикеренчә автобуслар җитәрлек түгел. Тулырак киләсе сюжетта. Төзүчеләр урамындагы тукталыш. Яңа автобус үзенең беренче рейсына юнәлде. Шофер Наил Сафин әйтүенчә, мондый машина белән идарә итү үзе бер бәхет. Двигатель хороший, тормоза хорошие. Әлбәттә, яңа автобуслар барлыкка килүгә пассажирлар шат. Әмма аларның фикеренчә, бу транспорт хәрәкәте проблемасын тамырдан хәл итмәячәк. Кешеләр үзләренә кирәкле маршрутларны көтә. 1,5 часа ждешь автобус. Вообще такого раньше не было, а сейчас никто на это не обращает внимания. Люди вообще в шоке. 50 минут, целый час ждем. Это что, куда годится? Такой город нефтяной, шинный, богатый город и автобусов нет. Автобус йөртүчеләр белән проблема чыннан да бар. Әйтик, хәзер тагын 2 автобус линиягә чыгарга әзер. Тик руль артына утыручылар гына юк. Шуңа күрә әлегә яңа транспорт бер маршрут буенча гына йөри. Мы постарались для города Нижнекамска, закупили 2 автобуса средней вместимости. Без шәһәр халкы өчен тырыштык. Уртача санда пассажирлар сыярлык фаз классы 2 автобус сатып алдык. Ул экологик яктан чиста ягулык метанда эшли. Автобусларны 59-нчы маршрутта куйдык. Чөнки биредә пассажирлар ташкыны күп. Киләчәктә яңа автобуслар сатып алып, аларны 47-нчы маршрутта куярга җыенабыз. Барлык автобусларда ГЛОНАСС системасына тоташтырылган. Бәлки тиздән транспорт Яндекс кушымтасында да күренер. Автобусларны сатып алу Түбән Камада дәвам итә торган зур транспорт реформасының бер чарасы. Шәһәр хакимияте вәгъдә иткәнчә, ул киләсе елның 1нче кварталында тәмамланачак. Шул ук вакытта зур эшнең нәтиҗәләре дә күренә. Айзилә Батырханова, Фәхри Исламов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.